Тыуған ауыл, кенди қаны тамған тупрак. Иян йылыһы етмәгәндә, бәғерҙәрҙе әсе һағыш иткәндә, шатлык ҡыуаныстар тулып хистәр, йүгәнһеҙ арғымаҡтай сапсынғанда ла, һәр саҡ күңел йәнтиәккә ашҡына. Тик атайсалда ғына нен яраларҙы дауалар, йәйһә яңы бейеклектәргә илһамланыр көс табаһың. Бөгөн беҙ яҙыусы, тәржемәсе Али Карнай, драматург Флорид Бүләковтың, азатлык йырсыһы Шәйх Сәдабовичтың тамырҙары булған Мишкә районы Оло Шада ауылының үткәне һәм бөгөнгөһө менән танышабыҙ. Миярда инде ничектер уй булмады инде кайдалар бәхет излеү. Миярда бүтән уйым булды менә шу авылда турып, авылда тормыш көтәргә дигән. Шит ерләрдә султан булганчы, үз җиреңдә олтан бул дигән әйтем бар. Шуңа күрә күпме генә шитләргә эшләсәң дә, алар әллә ни файдага китермәй. Кайтып үзебездә мине дә булса яшьләргә шундый башларына фикер килеп, нинди юллар белән хәзер шушы җирләрне сөреп була, ничек итеп иген игәргә була, ничек итеп күп итеп мал асырарга була. Булар барсы да яшьләрнең үзләрендә. Кортетейлер әти леш бүтән сүземнән төп чыгышлары шуңа күрә аларның авылны ташлап чыгып китәсе килмәде. Оло Шада ауылы Мишкә районында башҡорт теле һәм мәҙәниәте үҙәге булып тора. Бай тарихлы төбәктең тамыры тәрән, үткәне фәһемле. Оло Шада ауылы, аның тарихына иғтибар итсәк, ул 1652 елны барырға килә. Шушы игерләргә башҡорт Бүләкәй дигән кеше, ул үзенең улы Күшүк белән, Күшүкнең 4 улы була, Ибрагим, Юнус, Нурбаҡый, Салих дигән. Алар безнең әлеге Олы Шишмә тирәсенә җир эҙләп килеп чыгалар. Һәм алар җирләрне ҡарағаннан соң, бу урын аларга бик ошый. Ҡарағай урманы, Шишмә ага, ҡырғи хайваннар күп була монда, сунарчылыҡҡа да мөмкинлек була. Бүләкәй улларын җыйып, аларга шундай сорау бирә: "Бу җирләр сезгә ошадымы?" дип. Алар барсы да бу җирләр безгә ошады дип җавап кайтаралар. Менә шундан башлап безнең авылыбыз Шады авылы булып китә. Бик уңган халык булып чыга. Алар ҡарағайларны кисеп, иләр эшләйләр, басылар барырга килә, сөрөнтө җирләр. Алар иген чәчә башлыйлар, күпләп мал асрый башлыйлар, гөрләтеп дөнья көтә башлыйлар. Авылыбыз bütün яклапта хөкүмәт тарафыннан да, үзебезнең энтузиастлар арасында да авылыбыз тәэмин ителгән дип әйтәбез. Чөнки юлыбыз бар, газ бар. Яшь матур гаиләләр исәбенә кертергә мен Арсланов Илфак, әле культура йортының директоры булып эшләй. Аның тормыш иптәше Розалия, уңышлы гаиләләр дип аларны гаиләләр исәбенә аларны кертәсем килә. Үҙ тормошон ауылда ҡорған йәш ғаиләләр һәр саҡ һоҡланыу ҡатыш өмөт уята. Гөрләтеп донъяһында көтә, ишле балалар да үҫтерә, йәмәғәт эштәренең уртаһында ла ҡайнай. Йәштәрҙең ауыл тормошон үҙ итеүҙәре, милләтебеҙ ғөрөф-ғәҙәттәрен, ялларын һаҡлап тороуҙары ауылдарыбыҙ бөтмәүенә өмөт уята әлбиттә. Миярда инде ничектер уй булмады инде кайдалар бәхет излеү. Миярда бүтән уйым булды менә шу авылда турып, авылда тормыш көтәргә дигән. Һәм шуннан инде колхозда шофер булып эшләдем. Шуннан 2010 елдан алып, үзебезнең авылның мәдәният йортына эшкә кердем һәм менә бүгенге көнгә хәтле шунда хезмәт юлымны алып барам. Шул вакытларда инде менә 10 ел
эшләгән вакытымда төрле район, республика конкурсларында катнашып киләм инде. Бу үзем йырлыйм. Шуңа Мәгафур агай Хисмәтуллин конкурсында катнашып 3нче урынны алдым. Аллага шөкер дәргә кирәк. Шуннан Рим Хасанов конкурсында, Шамил абый Хамадинуров менә ул безнең якташыбыз, Истебай авылыннан якын гына моннан. Аның конкурсында катнаштым. Илфак Смаков, менә минем үземнең дә исемем Илфак, аның конкурсына барып ташлай катнашырга туры килде. Һәм инде бу мәдәнияттә инде безнең фольклорыбыз бар, Акшишмә исемле театрыбыз бар. Менә шуларда шул эшләрне оештырып, башкарып киләбез. Тормыш иптәшем инде магазинда үзенең хезмәтен алып бара. Бирский кооператив техникумга укырга кереп, шунда авылга кайттым эшләргә. Соң кияүгә чыгып, иптәшем белән 3 ул үстерәбез, мотор авылыбыз, зур, туганнар күбрәк, әтияне кырында, төп йорт булгач, төп йортта калдык инде. Иптәшем иң төпчек дип атала инде ирләр ягыннан. Мал туар тотабыз инде, кушкырт елда алырга тырышабыз. Пишән әзерләйбез үзебез, ашлыкны сатып ала туры килә хәзер. Кушкыртлардан каз үрдәк күбесенчә алырга тырышабыз инде. Бик итен дә бик яратабыз. И сатуга да китә. Эре малдан сыерлар, башмак, сарык. Һәрбер тырышкан кешегә инде мал тутырга була. Ну, бик тырышырга кирәк инде мал корырга. Бөтен эшне эшергә балалар малларны кайтып булыша инде. Авылдашларым менә һәр вакытта да мергә булышалар. Алардан башка мәдәният ул юк дигәнсез. Һәр вакытта да киләләр, катнашалар, концерт булсынмы, спектакль булсынмы. Нәрсәкәй фольклор манда, милли бер төрле бәйрәмме, һәр вакытта да минем авылдашларыма рәхмәт. Менә үзебезнең халык белән бик канәгатьмен инде. Бик матур итеп, бер-беребезне аңлап, менә шулай матур тормышларда Аллага шөкер яшәп атабыз. 3нче малай тугач, хөкүмәт безгә сертификат бирде. Без чиратка бастык, документлар җыеп, заявлениеләр язып, 5 ел көттек. 5 елдан соң безнең чират килеп җиткәч, без йортка башладык инде. 1 елда булмады, йортны бетереп чыгарга тырыштык. Хөкүмәтне кайтып ярдәм итте. Авылда торган күп балалы гаиләләргә төрле программалар бар. Яшь гаиләләргә бер төрле программа, күп балаларга икенче төрле программа. Һәрберсен шуның кайтып тырышып, гамәлгә ашырга кирәк. Авылда бөтен йортта дисәң дә газ үткән, су кергән. Сан калганы көнчек бул нителән тырыша инде. Кемнең исе суы да бар, автомат та бар, санузеллар да бар. Душевой кабиналар күбесен авылда күбесендә тора. Авылдан кайтыш түгел ул. Авылда рәхәтрәк. Җәй көне җиләк җыябыз, биллеккә барабыз. Табигатьтә күп итеп балабыз инде җәй көне. Урман. Безнең яз көне урман башына индек. Кар яуганча басудан кайтып кермәйбез инде. Гөмбә җыябыз. Маллар балыкка бара. Туганнар кайтса тагын басуга барга тырышабыз, кыргап чыгабыз аларны. Күңел итеп яшәбез инде. Күңелле була. Балаларыбызны үзебез тырышкан кебек, алар да тырыш булсыннар дип эшкә өйрәтәбез. Шулай бергә матур итеп гаиләм белән кичкелеккә инде, ни сәнгать түңәрәгендә бергә заниматься итәбез инде. Шулай матур итеп үз тормышыбыздан канәгать без матур итеп тормыш көтеп ятабыз. Авылда турыр өчен нык итеп тырышырга кирәк инде. Һәрбер көнеңне нәрсәгә беләндер, нәрсәгә эшләп үткәрергә кирәк һәрбер көнне. Тырышып эшләсәң, тырышып яшәсәң, авылда торырга була. Авылыбызда 3 магазин бар. Бар, бөтен әйбер бар. Аны заказ белән кайтарырга була. Хаста барган нәрсә кирәк, авыл тормышында алып кайтып бирәләр. Магазинга яхшырак товарлар заказ бирергә тырышабыз. Шу эшлибез без 3 хатын. Һәрбер поставщиклардан товарның ошсызрагын, әйбәтрәген аларга тырышабыз. Сроклары чыкса, алмаштыралар инде алар тоже. Яшьләр авылда калсын, авылга кайтсыннар яшьләр.
Олда аларга ынтылсыннар. Туган якларына, туган авылларына тугры калсыннар иде. Ямле Шады елгаһы буйлары, еләк иҫән кыган ялан кырдары менән арбасы авылда алсаҡ, юмарт күңелле, булдыҡлы халыҡ йәшәй. Кешеләре көләс, ябай, йылмайыуҙары һәм телмәрҙәре лә шулай тейеш дип түгел, ә ихлас йөрәктән, тәбиғи булыу менән дә тормошҡа йәм бирә. Иң беренче колхоз председателебез Нигъмәтуллин Ғабдулла булган. Аннан соң күп еллар үткәннән соң Азипов Гайнет Закирович, аңардан соң Бағдан Рымуллаевич Галиев эшләде. Менә бөтен булган стройкалар, алар барысы да Бағдан Рымуллаевич вакытында эшләнде. Һәм Валиев Фәдис Тимирханович бик күп еллар эшләде. Һәм бик күп колхозга, бик күп объектлар төзетеп, бик күп эшләр башкардылар. Бүгенге көнне юллар булдырырга тырышабыз. Аварийный хәлдә булган күперләр буенча эшләр алып барабыз. Ремонтлар булдырырга тырышабыз һәм әлеге көндә бигрәк актуаль диясе килә инде. Һәр урамда утлар куерга теләгебез бар. Авылда яшьләр калсын өчен мәктәп, безнең менә зур мәктәп, анда бөтен шартлар булдырылган, ремонтлар эшләнгән, еллы газ отоплениесе үткәрелгән һәм балалар бакчасы эшләй. Һәм яшь бәләкәй балалар өчен инде балалар площадкасы дигәндә булдырылды үткән елны. Тормыш гөрләп торсын өчен бәйлибез инде буларны шушы эшкуарлык белән һәм шул эшкуарлар булыр һәм фермерлар булыр, күп маллар булыр. Шуларны карага эш урыннары кирәк булыр дип уйлыйбыз бит инде һәм шундый кешеләребез булса, эшкуарларыбыз булса, җирләребез дә эшкәртелер һәм күп кешегә дигәндә яшь буынга да, яшьләргә дә эш урыннары булыр. Олы Шады авыл яшьтәре бәхетен ситтән эҙләмәй, туган авылында таба. Еләктәр батшаһы дип даны сыҡҡан Марат Хатмуллин ауыл эргәһендәге 4 гектар ерҙә ҡурай, баҡса еләге үҫтереп мул уңыш ала. Яҡташтарын эш менән тәьмин итә, тырыш хеҙмәте менән аҡса эшләй. Ҡортәтәйләр, әти, эш бөтөнсө дә монан төп чыгышлары шуңа күрә аларның Оğlunu taşrap çöp bitəsi kilmədi. Oğul qırında жилек işi bilən şoylarga başladım. Жилек işi bilən indi 13 yılda bulaşam. Bizim rayonda bitinde qoyun жилегini, qoyun жилеги, жер жилеги joyuna düşünüp aldıq. Indi hazır mənə şuna görə biz mənə жилек bilən bulaşırga uyladıq. Şadı administrasiyası jir birdiler. Рөхсәт ителәр, куан теләдем. Бу урын әтинең мечтасы. Монда элек колхоз вакытында кәбестә утырттылар. Монда биш бүтән җирдә кәбестәлеге бакча. Шуның җире иң яхшы җирендә кара җир. Әти мине башлады моннан кәбестә утыртып яшелчә бакчасы инде бу колхозныкы. Шуннан менә уже мин үземә җирне оформлай иттем арендага. Шуннан хәзер менә җилек белән булашырга. 2018'de başlandı. Ondan постепенно aldık, oturttuk, короче, özümüzün үйде başta. Ondan личный подсобный хозяйство oturttuk. Ondan уже оградалар başlandı. Оградадан соң 18'nin күзге уже oturttuk. Малинаны oturttuk. Жилектер oturttuk. Қорай жилеги. Жилектердің sortlardan Ханей бар. Ханей, Азия, ondan Клери, фестивальный бар, фестивальный ромашка деген Гойлем кызым и Түбән Шагада Галямов, они помогают мне не белән техника белән. Балаларны порядок өйрәтәбез, эшкә өйрәтәбез. Самое главное, әтисен, әнисен тыңлашыннар өчен тәртип бозып бирмәсеннәр. 3 бала тәрбияләйм. Иң зорысы Аделина. Ondan средний Селина, ансына 14 яш, Аделинаға 18 яш.
И үшіншісі молай, әлі оңа жейдер. Быйылғы еліні где-то 4 тонна жилек жейдік. Малина көп болмады әлі, потому что икінші гіне ел болды. Бір 4 тонна малина, наверное, собрали. Уфада, ярмаркада, дворец спорта. Онда тұрабыз, и ТРК семья қырында тұрабыз. Сатылы бітіп барайын. Шыл күніне где-то 100 бидре жиябыз. Әрбір кішіге, шытай, бір бидре үшін 100 сум төлейбіз. Основном семья енді, қатын, балалар, өзіміз, ертеңгі 4-тен міне тұрып жия башлайбыз. 9-ға хатным жиябыз бірінші партияны, ең бірінші мен кетем Сотырға, Уфаға. Меннен соң олар уже жиялар мұнда неге. Город Бирскийге, Мишкеге, еще олған бидерлер онда кете. Үш күні башына ертеңгі 4-тен. Несеге тамамлана екіні? Екіні 12-де 1-де 2-3 сағат зекот дие. Кішіден кіші еш бар. Ертеңнен башап кішке қатынымыш. Ол бұлғанға шат әлі міне асфальт салдылар ол ішіне. Біздің Башкирияда бір памятнигіміз бар, Қолатау деген. Қолатау памятнигі, мектеп, клуб, бүтін нәрсе бар, магазин бар, город жақын. Бүтін негеде нормальный тұрға ебетін, жайлы. Жер үшін яратамын. Тұрмышта жеңіл жол іздеп білмейін, ішеге керек, ішлемесем білмейін. Үс қыз тәрбиелеген ир асылы мезгілінде ғайләһе менен бидреләп түгел, тонналап еләк өстіріп хата. Әліге килен башлыса, ошы тормақты өстіруге құланыла. Бына шунан ауылда ақса, эш юк дип зарланып қара. Хәзер буш ятқан басудар күп. Тик һәр эш кешенең үҙенә бәйле. Теләһең икән башла, эшлә, тырыш бая. Олыш аздан 418 кеше сугышка китә. Һәм аларның 216-сы үлеп кала. Әтиемнән калганмын 4 айлык булып. Әти сугышка киткән. Әти сугышка китеп, санитар булып хезмәт иткән. Сугышта ул бик күп яралыларны сугыш кырларыннан ташып ганы өчен аны Кызыл Йылдыз ордены белән бүләкләгәннәр. Мен авылга 64-нче елны мәктәптә физкультура укытучысы булып кайттым. 60-нче, 70-нче, 80-нче елларда авылыбыз бик нык үзгәрде. Алга китеш сизелде. Салам түбәле өйләр бетте. Аның түбәләре шифр белән, калай белән ябылды. Колхозыбыз ярдәме белән колхозчыларга ит үздергә мөмкинлек булды. Һәр җәйне 18-дәр, 20-шәр өйләрдә өмәләр була торган иде. Шулай итеп, авылыбыз нык итеп үзгәрде. Шул елларда 1973 елны авылыбызга урта мәктәп төзелде. 320 урынга. Шуннан соң клуб бинасы төзелде, колхоз ярдәме белән Қолатау төзелде, капитальный буа төзелде, баршыда. Төзелешләрне эшләү өчен авылыбызның энтузиастлары кирәк иде. Менә шул энтузиаст булып иң беренче Шайдуллин Мидхат Ильятович. Ул Башкирия буенча начальник снабжения иде. Авылыбызга аның ярдәме белән менә шул барлык булган объектларда төзелде. Аллага шөкер. Строительствоның башыннан башлап азагына кадәр эшләгән Гарип Филдар дигән кешебез бар. Ул үзе инженер по строительству, прораб табылып эшләде. Бик күп еллар менә шул төзелешләрне аның катнашлыгында барсы да башланды. Менә мин колхозда парторг булып эшләдем. Ул елны җәй көне генә без 14 авылга концертлар куеп бирдек. Менә шулай итеп, минем үземә туры килде праздник Тальянкада Уфада катнашырга. Шуннан соң 2 ел мен Салават көннәрендә Салават янындагы шәһәрдә узды. 53 район арасында икенче урын алып кайттык.
тематика буенча безнеке икенче урын дип комиссия оцена итте. Менә шулай итеп, бу безнең уңышларыбыз дип атала. Білеки шақтан ук мин оğlumны яратып, ихтирам итеп аның кешеләрен яшәдем. Балаларны яраттым, китапны яраттым. Менә шушы мине китапхана техникумына алып барды. 82 елда шушы техникумны тамамлап, шушы зур Шады авылына авыл китапханасына эшкә кайттым. Менә шуннан бирле мин шушында эшлеймен. Шушы авыл тормышында кайныймын, культура йортында, учагында үткән бөтен чараларда кайнап яшеймен. Безнең авыл инде шундый матур, табигатьле, кешеләре шундый яхшы күңелле, ярдәмчел, ихласлар алар һәр вакытта да, кунакчыллар. Бүтән килгән кунакларны алар шундый якты йөз белә, якты чырай белә, өстәл тулы сый белә каршы алалар, узатып калалар матур итеп изге теләкләрен теләп. Мин авылым халкын яратам, алар белән горурланамын. Мин килен булып төшүемә 16 ел булды инде. Иптәшем бик яхшы, бик акыллы. Бергә күп итеп маллар тотабыз, мал үрчетәбез. Үзебезнең бәләкәй генә булса да хозяйство. Ол кешеләренә килгәндә инде Аллага шөкер, ярдәмчеләр, акыллылар, күршеләр Аллага шөкер бер туган кебек яшибез күршеләр белән. Безнең авылдан бик күп зур шәхесләр чыккан. Аларны саны китсәң, бигрәк күпләр алар. Безнең язучыларыбыз гына да. Али Карнай, Флорид Буляков, Шайхзада Бабичның нәселләре дә безгә килеп тоташалар. Мин үзем дә әнисе ягыннан Шайхзада Бабич нәселеннәнмен. Аның нәселләре бездә тагын да барлар. Аның бит инде белгәнегезчә карт әтисе безнең авылда указной мулла булып эшләгән. Менә безнең авылыбызның геройлары да бигрәк күп. Халкыбыз кебек безнең табигатыбыз да матур, үзебез дә матур. Бу ансамбль күптәннән эшләп килә. Бу коллектив безнең бигрәк бердәм. Бер-беребезгә ярдәм итеп, кайчан кирәк, хәзер җыелып алабыз, кабатлыйбыз, сәхнәгә чыгарабыз, менә шушы йолаларыбызны чыгарга тырышабыз. Авылдаштары арасында абруй каданган, башкаларды үз артынан ияртә алган, яхшылыкка ышандыра белгән, кулынан да, теленнән дә килгән олы бун вәкилләре бар Мишкә районы Олы Шады авылында. Вәсих Газиз улы Гайсин шактый гомерен балаларга белем бирүгә багышлаган мәгариф ветераны. Бүген ул янтияге тарихын өйрәнә. Авыл мәсҗидендә иман нуры тарата. Авылыбыз өчен янып киеп, авыл халкының тормыш көнкүреш шартларын яхшырту ягында тырышып эшләгән Мидхәт абыебезнең эшен дәвам иттерүче яшьләребез бар. Аллага шөкер дибез. Ул да булса Мөнир Мидхәтович Нурисламов. Ул менә авылыбызга асфальт юл килде. Аның тырышлыгы аркасында газ килде. Аның барысы да аларның өлешләре. Әле бүгенге көнне Мөнир Мидхәтовичебез яңа мәчетне сафка бастыру хәстәрлекләрен күреп йөри. Менә шундый җегетләребез авылда бар, Аллага шөкер. Шуннан соң шушы колхоз төрендә эшләгән берничә кешене әйтәсем килә. Ул елларны инженер механик булып Ханиф Муллинович Галиев эшләде. Ул техникалар белән управлять итте. Айсин Хафиз ул 21 яшеннән башлап 15 ел за фирма булып эшли. Менә крейс саны күп бит, шул кадәр сан белән управлять итәргә яшь кеше 15 ел буена эшләде. Аны пилорама акыдылар. Ул елларда пилорамада такта чыгару алтынга тиң иде. Чөнки төзелеш вакытында каягына тотсаң да такта кирәк. Аның пилорамасы һәр вакыт төзек булды. Һәр вакыт ул халыкны такта белән тәэмин итеп яшәде. Шит җирләрдә султан булганчы үз җиреңдә ултан бул дигән әйтем бар. Шуңа күрә күпме генә шитләргә эшләсәң дә алар әллә ни файдага китермәй. Кайтып үзебездә мине дә булса яшьләргә шундый башларына фикер килеп, нинди юллар белән хәзер шушы җирләрне сөреп була, ничек итеп иген игәргә була, ничек итеп күп итеп мал асырарга була. Булар барсы да яшьләрнең үзләрендә. Ул кешеләрнең башына килеп уйлап әйткән сүзләр алар тормышка ашмаска мөмкин. Яшьләр үзләре уйлап, үзләре эшләсәләр, ул вакытта ул тормышка ашачак. Безнең барыбыз да күрәсебез килә, Шадыны бетүен күрәсебез килмәй, аның алга таба баруын күрәсебез килә. Тормыш матур итеп дәвам итүен күрәсебез килә. Авыл халкын бүгенге яшәешеннән тыш уның киләсәге лә борсый. Яшьтәр туган төягендә калган өчен эш урындарының булуы шарт.
Әмма әлегә был мәсьәлә асык килеш кала. Олы шадыны артабан күркәмләндерү, балаларга белем бирү, мәдәниятте үстерү буенча ярайһык эшләр башкарыла. Әгәр авылда мәктәп, балалар баксаһы, мәдәният йорты гөрләп тора икән, димәк авылдың киләсәге өметле булуына ышаныс бар.